Hayırlı kеш Müslim televideniyesinde yoңалыклар чыгарылышы бүгін сезне мен Рамиля Сәләмова сәләмлим. Узып барыш атнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Кунаклар кабул иттек. Бүгін Муслимгә эш сәфәре белән Әгъзәм Габайдуллин килде. Туган як финишка юл тота. Икмәкне җыеп алу буенча Туган як агрофирмасы беренчелекне бирми. Муслимның киләчәген ныклы. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат Садыйков шундый фикер җиткерде. Хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бүген Муслимгә эш сәфәре белән Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр советы ассоциациясе рәисе Әгъзәм Габайдуллин килде. Ул Туган як агрофирмасында булды, Муслим үзәген карады, Михайловка авылында авыл җирлеге советының административ бинасын ачуда катнашты. Туган як агрофирмасының яңа төзелгән административ хуҗалык комплексы белән танышканнан соң Әгъзәм Габайдуллин Муслимгә килде. Биредә ул үзәк белән танышып Фонтан һәм Бәхет скверында булды. Эш сәфәренең алдагы тукталышы Тойгилдә авыл җирлеге иде. Биредә Әгъзәм Саматулла авыл җирлеге бинасы урнашкан күп функцияле үзәк эшчәнлеге белән танышты. Үзәктә авыл халкы өчен тудырылган мөмкинлекләрне карады. Фаиза авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативының эшчәнлеге дә кунакларда соклану тудырды. Кооператив җитәкчесе Фаиз Шаймурзин аларны үз эшчәнлекләре белән таныштырып, май һәм сыр ясау цехларын алып керде. Кунаклар җитештерелгән продукциядән да авыз иттеләр. Михайловка авыл үзәгендә кунакларны Рабинушка фольклор ансамбле каршы алды. Авыл халкы бирегә авыл җирлегенең яңа административ бинасын ачу тантанасына җыелган иде. Тантананы ачып муниципаль район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Ассоциация рәисе Әгъзәм Габайдуллин үз чыгышында авыл җирлекләренең лаеклы хезмәтен билгеләп үтте. Михайловка авыл җирлеге башлыгы Нәҗимә Рашипкинага муниципаль берәмлекләр советы ассоциациясенең рәхмәт хатын тапшырды. Авыл җирлеге башлыгы Нәҗимә Рашипкина да үз чиратында район, республика, муниципаль берәмлекләр советы җитәкчеләренә рәхмәтләрен җиткерде. Истәлек бүләге тапшырды. Бинага керүче кызыл тасма киселгәч кунаклар эшкә уздылар. Бина заманча, якты һәм иркен итеп эшләнгән. Биредә авыл халкы белән очрашып, бергәләп эшләр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Эш сәфәрен йомгаклап, Әгъзәм Габайдуллин фикерләре белән уртаклашты. Җирле идарәләре өчен бик кирәкле программа бар. Бу исполком биналары төзү программасы. Күп кенә җирле идарәләрдә, күп кенә районнарда, муниципаль районнарда шушы программаны тормышка чыгара башладык һәм мотор иттереп менә шундый биналар төзи башладык. Шушы программа нигезендә бүген республика буенча 73 бина төзелде, 247 бинага капитальный ремонт ясалды һәм киләчәктә дә инде без ышанабыз бу программа эшләр дип, әле безнең эшләребез бик күп. Шуннан да Муслимебез үсә, матурая, киләчәк көннәребез шатлыклы, сөенечле вакыйгаларга тагын да мул булсын. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Районыбызда урып җыю эшләре тулы куәтенә дәвам итә. Булган икмәкне югалтусыз җыеп алу өчен игенчеләребез һәр минутның кадерен белеп эшли. Агрофирмалар белән беррәттән кече фермер хуҗалыклары да әлеге эшкә кереште. Шулай да игеннәрне җыеп алу буенча Туган як агрофирмасы өлгерлек күрсәтә. Туган якның уңышлары турында Фәридә Гайнетдинова сөйләр. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиев белән Туган як агрофирмасының Мәлләтамак авылы янындагы басуда очраштык. Туган яклылар биредә язгы бодай культурасын җыюга керешкәннәр иде. Безнең бүгенге көнгә район буенча 17800 гектарда урып җыю эшләре башкарылган. Бу барлык майданның 36%. Бүгенге көндә 36 мең тоннадан икмәк җыеп алды. Уртача гектар береме район буенча 20 центнер тәшкил итә. Безнең бүгенге көндә инде көзге культуралар һәм борчак культуралар урылып бетте. Бүгенге көндә язгы бодай һәм арпа культураларын суктыру эшләрендә эшли комбайннар. Туган як агрофирмасы басуында да 2 дистәгә якын техника эшли. Агрофирма белгечләрдә һәр даим механизаторлар янында. Агрофирма директоры Раил Җиһангировны да без басуда очраттык. Безнең агрофирма буенча 5500 гектар майданда уру эшләре башкарылды. Бүгенге көндә хәзер менә кирдек язгы бодай басуына, күреп торасыз. Уртача уңыш бу басуда инде безнең 20 центнер тәшкил итә. Уртача агрофирма буенча уңыш безнең 25-7 центнер гектарыннан пока бүгенге көнгә. Урып җыю эшләренә килгәндә инде без бүген 55% майданда зерновой культураларда эшне тамамладык.
Механизаторлар түшкі аш вақытына туктаган арада аларны Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Ахмәтов, Шаллы икмәге җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнусов, Шаллы икмәге идарәче компаниясе генераль директоры Эдуард Юнусов һәм муниципаль район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләделәр. Ул хуҗалыгы язмышы шундай инде аның. Син уйлыйсың уңайга кирип китәде, уңайга дип әйтәндә халык шуңа күрә төрле елларын күрергә туры килде. Менә үткән ел шушы Мөслим районы 200 мең тонна ашлык җыйган иде. Быел аның яртысы булыр дип көтелә. Мондый коры елны да нәтиҗәгә ирешеп була икән дигән фикер бар инде менә. Кунаклар механизаторлар белән очрашып, хәлләрен белештеләр, аралаштылар, хезмәт һәм тукландыру шартлары белән таныштылар. Шулай ук алар белән бергәләп район мәдәният йорты егет-кызларының җыр-моңнарын тыңлап кунак булдылар. Төшке ялга тукталган механизаторларыбызга ял бик кадерле булса да, очрашу тамамлану белән алар комбайн, трактор, машиналары янына ашыктылар. Шул минутта бар техникалар басу түренә юл алды. Игенчеләребез өчен мондый көннең һәр минуты кадерле шул. Фәридә Ганетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада Мөслимгә эш сәфәре белән Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат Садыйков килде. Ул капиталь төзекләндерү эшләре баручы объектларда булды. Аннан тыш төзүчеләр һәм урып җыюда эшләүче яшь механизаторлар белән очрашты. Бүгенге көндә Мизгел яшьләр үзәгендә министрлык ярдәме белән капиталь төзекләндерү эшләре алып барыла. Биредә эшкә җиһазлау, яктырту, җылыту, санузел буенча эшләр дәвам итә. Ринат Нойль улы һәр кабинетта булып җиһазлар белән танышты, киңәш тәкъдимнәрен җиткерде. Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагерында балаларга ял исемле республика программасы ярдәмендә капиталь төзекләндерү эшләре дәвам итә. Министр төзекләндерү эшләре барышыннан канәгать калуын белдерде. Шул ук вакытта фикер тәкъдимнәрен дә җиткерде. Август Мөслим агрофирмасының Тойгилдә авылында урнашкан басуында Ринат Садыйков урып җыю эшләрендә катнашучы яшь механизаторлар Айдар Галләмов, Бертуган Фаил һәм Фаиз Гыйсетдиновлар белән очрашты. Эш сәфәре төгәлләнгәч, Ринат Нойль улы һәм муниципаль район башлыгы Альберт Хуҗин фикерләре белән уртаклаштылар. Минемчә Мөслим үсеп бара, гөрләп бара. Без булган программаларга бик канәгать. Инде менә бүген дә балалар лагерьләрен карап, алар быел ремонтланып бетерәм дип уйлыйбыз. Күреп торабыз, Мөслим мотор иттереп гөрләп эшли. Яшьләребезгә уңай шартлар, спорт белән шөгыльләнергә, инде культура чараларына барырга, башка төрле юллар, эш урыннары безнең барысында бар. Без инде өметләнәбез, булар барысы да безнең яшьләрнең монда калып, монда эшләп, үзләрен Мөслим җирлегендә табарлар дип ышанып калабыз һәм шуңа өметләнәбез. Эшлим, шөгыльләнәм дигән кешегә бүген бөтен мөмкинлекләр дә бар җирлегебездә. Бары тик теләк, тырышлык һәм киләчәккә омтылыш кына кирәк. Мөслимебездә омтылышы һәм киләчәккә якты уйлары булган яшьләребез барлыгына без ышанабыз. Фәридә Ганетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Махсус хәрби операция башлангач, мөслимлеләр дә ватанны якларга теләк белдереп, кулларына корал алдылар. Шактый райондашыбыз контракт нигезендә хезмәт итәргә китте. Билгеле булганча, иң элек алар хәрби укуларда катнаша. Тулырак киләсе сюжетта. Махсус хәрби операцияга башлану белән җирлегебезнең батыр ир-атларын чакырып алудан тыш, шактый райондашыбыз контракт нигезендә ватанын якларга теләк белдерде. Хәрбиләр арасыннан Оренбург өлкәсендә хәрби әзерлек үтүче егетләр саны шактый. Алга таба махсус хәрби операция зонасына юлланучы егетләр янына районыбыздан делегация барды. Бүген көндә Мөслимебездә атна сайын 2-3 егетебез контракт нигезендә Россиянең армия сафларына хезмәт итәргә китә. Инде алар төрле шәһәрләрдән кулланалар. Менә без бүген Оренбургта урнашкан Тоска шәһәренә барабыз. Анда безнең күп кенә егетләрбез тупланды. Аларның инде әниләрен, оныкларын, опаларын алып барабыз. Вот мы едем в город Тотск, где находятся наши ребята. Администрация Муслимского района нам выделила автобус, микроавтобус, где собрались все родственники ребят, которые находятся в данный момент там. Для моральной поддержки, для духовного духа. Тем более у него завтра 9 числа день рождения, у нас как бы двойной праздник. Егетләр янына хатыннары, сеңелләре генә түгел, хәтта балалары һәм оныклары да барды. Алар якыннарына күчтәнечләр белән бергә күтәренке кәефтә алып китте. Егетләрне туган якларында якыннары гына түгел, бөтен район көтә. Батырларның һәрберсе исән-имин кайтсын иде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Отны союн батыр егетләребез контракт төзеп Россия хәрби көчләренә кушыла. Махсус хәрби операцияга барырга хәтта хатын-кызларыбыз да теләк белдерә. Контракт буенча хәрби хезмәт турындагы тагында тулырак мәгълүмат белән Heroes.Tatar.ru сайтында танышырга мөмкин. Анда хәрби хезмәткәрләргә тиешле төләүләр, ташламалар һәм гарантиялар турында мәгълүмат урнаштырылган. Контракт буенча хәрби хезмәт мәсьәләләре буенча контакт үзәк телефоны 117 контакт үзәк хезмәткәрләре контракт шартлары аны төзү тәртибенә кагылышлы һәм башка сорауларга җавап бирәчәк. Бу көннәрдә террорга каршы район комиссиясенең утырышы узды. Сүз нигезендә мәгариф учреждениеләренең иминлеген тәэмин итү турында барды. Белгечләр мәктәпләрне һәм балалар бакчаларын видеокамералар белән тәэмин итү, аларның төзеклеген контрольдә тоту, территорияны яктырту турында сөйләште. Мәгариф учреждениеләре җитәкчеләре әлеге бурычларның үтәлеше буенча хисап тотты. Район советының актлар залында Муслим муниципаль район советының 4-нче корылыш 26-нчы сессиясе узды. Сессияны муниципаль район советы рәисе Альберт Хуҗин алып барды. Сессия эшендә район советы депутатлары, район прокуроры, бүлек мөдирләре, учреждениелар җитәкчеләре катнашты. Депутатлар карауына 8 мәсьәлә кертелгән иде. Барлык мәсьәләләрдә депутатлар тарафыннан тикшерелеп, карарлар кабул ителде. Алга таба, һәр җәйдә бу елны бигрәк тә мөслимләрне су темасы борчыды. Белгечләр әлеге проблеманы кыска вакыт эчендә хәл итәргә тырыша. Шушы көннәрдә Катмышта су линияләрен яңарту, аннан тыш авыл янындагы бакчалар территориясендә җир казу, юл салу эшләре бара. Бердә яңа урамнар барлыкка киләчәк. Башкарылачак эшләр белән Фәридә Гайнетдинова таныштырар. Быел районыбызда су линияларын яңарту, яңа су линиялары салу буенча байтак эшләр башкарыла. Катмыш авылы янындагы бакчалар урынында да яңа су линияларын салу эше башланып китте. Катмыш авылы кырыйында күп балалы гаиләләргә бәйлгән җир участокларында, микрорайонда безнең бүгенге көндә су үткәрү эшләре барла. Без инде аны көтәбез. 10-15 көннән инде без аны төгәлләрбез дип, шулай ук безнең икенче авылда, безнең инде югары табылган авылда шулай ук зур эш алып барыла. Су линиялары салу төгәлләнгәч, биредә юллар салу, электр линияларын сузу һәм газ үткәрү буенча эшләр дәвам итәчәк. Димәк, киләчәктә Мөслимәбездә тагын бер яңа микрорайон барлыкка киләчәк. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 9 август Бөтен дөнья китап сөючеләр көне уңаеннан редакциядә бик матур чара узды. Узган ел Авыл утлары газетасында шәхси эшмәкәр Рамил Дәүләтов белән берлектә игълан иткән бәйгегә йомгак ясалды. 11 ай буеннан барган китап белем чишмәсе конкурсында барлыгы 19 райондашыбыз катнашты. Конкурс барышында катнашучылардан 37 җавап кабул ителде. Районыбызның китап укучылары белән таныштыра торган яңа рубрика ничек атала? Көч сынашу 2022 елның сентябреннән башланды. Һәр айның иң күп балл җыючысы конкурсын оештыручылар кулыннан үзе сайлап алган китап белән бүләкләнде. Райондашларыбыз Авыл утлары газетасы битләрендәге биремнәрне эшләде, сорауларга җавап бирде. Бәйгенең кагыйдәләре буенча катнашучылар тупланган җавапларын электрон почтага юлларга тиеш иде. Дөрес җавапларның санын исәпкә алып, һәр айның җиңүчесе билгеләнде. Мин китап белем чишмәсендә катнаштым. Апрель айында иттем. Сорауларым бик авыр булды, ләкин миңа әни булышты. Балаларымда, классымда укучы 2 кызым да катнашкан иде, ләкин алар җиңүгә ирешмәде. Иң беренче сентябрь аенда чыккан сорауларга матур итеп җаваплар җибәргәннәр. Кызганычка каршы бу балалар җиңү яуламадылар. Үзем инде иркенрәк вакыт дип июль аенда басылган сорауларга җавап яздым. Бәйгенең абсолют җиңүчесен билгеләү максатыннан катнашучыларга Рамилә Дәүләтова һәм Гөлназ Җәлилова әзерләгән катлаулы сорауларга җавап бирергә туры килде. Сораулар районыбызның тарихына, танылган шәхесләре, китапларга, тел үзенчәлекләренә багышланган иде. Конкурсантлар үзләренең чыннан да гыйлемле, кызыксынучан булуларын дәлилләде. Нәтиҗәдә иң күп баллны җыеп, Мөслимнән Рәзинә Исламова китап белем чишмәсе конкурсының җиңүчесе дип табылды. Рәзинә апа Апастаузасы әдәби сабантуйга бару хокукына ия булды. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.
Devam etәбез. Müslim үзәгендә урнашкан өлкәннәр һәм инвалидлар йортында һәр даим төрле чаралар уза. Бабайлар аеруча очрашуларны көтеп ала. Кызыклы шәхесләр җыр бию, истәлекле шигырьләр, төрле темаларга әңгәмәләр әзерли. Бүгеннәрдә килгән кунакта шундыйлардан булды. Өлкәннәр һәм инвалидлар йортында «Синең балалар Мөслим» исемле яңа проект башлап җибәргәннәр. Әлеге очрашу шушы проект кысаларында узды. Бүген бездә кунакта инде үзебезнең Мөслим кызы Индира Фатихова Валеева. Ул инде сәнгать институтын бетергән кеше, югары белемле һәм хәзер дә үзенең белемен дәвам итә. Ул сәхнә кешесе, шигъри җанлы кеше, шигырь сөйләргә ярата, кеше белән аралашырга ярата. Бүген инде ул безнең бабайлар белән менә шулай күңелле очрашу оештырды. Аларга шигырьләр сөйли, аларның күңелен күрә. Очрашуга Яршаллы шәһәреннән килгән Индира Фатихова үзе Мөслим кызы, алып баручы психолог һәм сәхнә остасы Индира ханым. Үземнең инде күптән хыялланып йөргән шушы кечкенә генә мини-театр одного актера дип әйтим инде русчалатып бер актер театры. Шигырьләр сөйләргә яратам. Шигырьләр, әсәрләрдән өзекләр. Менә беренче чыгу да булыр, беренче чыгу да булыр дидем дә, шуның белән монда килдем. Шул хәтле барсы да уңай килеп чыкты. Очрашу бик эчтәлекле һәм матур үтте. Өлкәннәребез эчтәлекле шигырьләр, матур җырлар тыңлап ял иттеләр. Әлеге очрашу һәркем күңеленә җылы хисләр, күңел күтәренкелеге бүләк итте. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Иске Бәрәш авылында туып үскән Луиза Нуриева үскәндә Россия күләм ярышларда катнашырмын, зур уңышларга ирешермен дип бер дә уйламаган. Яшьтән спорт белән шөгыльләнсә дә, мондый уйлар килми аның күңеленә. Бүген ул Россия күләмендә 3000, 5000 һәм 10000 метр арага йөгерүдә ветераннар арасында беренче урынны яулый. Луиза Нуриева белән сезне дә таныштырасыбыз килә. Иске авылда дөньяга килгән Луиза Нуриева урта мәктәпне Мөслимгә йөреп тәмамлый. Шуңа күрә дә шаңгысын шуарга, йөгерергә дә туры килә аңа. Бүген Луиза Миргалим кызы җиңел атлетика буенча Татарстанның ветераннар җыелма командасы члены булып тора. Соревнованияларны көтеп алгачтан үзебезнең барасы килеп, кешеләрне күреп, һәрберсе белән сөйләшеп, үзе бер гомер. Бу юлы җыгыру бик нирәк булды. 35 градус җылылык булды. Бик каңнар булды. Шуның өчен беренче 5 километр җыгырганда результатлар бик әйбәт булып җитмәде. Но беренче урын минеке генә түгел, бөтенебезнеке дә шундыйрак булды. Җәйге ялларын гадәттә туган авылы Иске авылда үткәрергә ярата ул. Быел да ярышлардан кайту белән туган авылына кайткан. Биредә дә үзенең шөгыльләнүен туктатмый спортчы. Һәр көнне Иске авылдан Мөслимгә таба йөгерүче ханымны күрсәгез, ул 73 яшьлек Иске авыл кызы Нуриева Луиза Миргалим кызы булар. Мөслимнең күперенә чаклы йөгереп бер кайтмасам, көнне минем көн тәкмәгә үтте диле. Шуның өчен монда ходьба белән заниматься итеп булмый, но йөгереп барбер йөгереп кайтасың. И шуннан соң үзеңә рәхәтлек була. Барбер бер рәхәтлек була Мөслимдә дә йөгереп кайтуың. 2023 ел аның өчен истәлекле ел булды. Иске авыл кызы Нуриева Луиза Миргалим кызы Россиянең 2023 елгы җәйге чемпионатында Россия рекордын куйды. Аның күкрәген бүген 6 медальләр бизей. Уңышларың дәвамлы булсын, Луиза апа. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба узган атнада мөслимләр велойөрешкә чыкты. Районның оешма предприятиеләре бу чарага һәр вакыт актив кушыла. 7 ай эчендә велойөрешне 2нче мәртәбә үткәрүләрен дә билгеләп үтәргә кирәк. Толырак Лилия Шаймиева сюжетында. 22 июльдә веломарафон хезмәт коллективлары вәкилләре белән бергә актив мөслимләрне, дус гаиләләрне җыйды. Старт алдыннан район башлыгы җылы теләкләрен җиткерде. Велосипедта йөрүне бу спорт төре белән мавыккан кешеләр аеруча хуплады. Бездә җәйләр бик кыска. Һәрбер матур көн ул кадерле. Һәм инде менә мондый мөмкинлек булганда, урамда бер-беребез белән күрешеп, саф һавада әзрәк җиңел генә велопробежка белән үтәргә без инде бу чараларны кулланырга тырыштык. Шуңа күрә менә берничә көн яңгырлар яуды безнең, салкыннар булган. Яңадан кояш чыккач, кыз җиткәнче балалар белән, әтиәннәр белән бергә җилышып, шундый велопробега оештырырга булды. Сәламәтлек 5 еллык программасы җирлегебезнең өлкәннәрен дә, кешеләрен дә бер йодрыкка туплый. Мөслим йөрәге скверыннан старт алган маршрут гадәттәгечә Мөслимнең Пушкин, Гагарин, Яшьләр, Тукай, Вахитов, Банк урамнары буенча дәвам итте. Шушы велопробегка Мөслимнән бүген килгәннәр, кичкенәләр, урта яшьтәгеләр, өлкәннәр, һәм менә безнең кебек
семья белән килүчеләр дә бар. Бу сәламәт яшәү рәвешенең тагын бер чагылышы. Biz oilamiz bilan salomatlik 5 yillik qissalarında uyushtirilgan har bir sport choralarini qo'shilamiz. Әлеге чараларда барлык кешеләрне дә актив катнашырга чакырып калабыз. Мөсимдә велосипедта йөрү матур традицияга үрелде. 200дән артык райондашыбыз көннең кызулыгына карамастан велосипедка утырды. Мөсим урамнары буйлап хәрәкәт имин булсын өчен велоспортчылар колоннасын районның даи машиналары озата барды. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөсим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рамилә Сәлимова сезнең белән саулашам. Алда сезне иманыбызга кайтык тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз.